Кайсы тел һинең күңелеңә якынрак, башкорт телеме, рус телеме? Башкорт теле. Ни өчен? Ул миңа якынрак була. Һин нисек үзеңне менә башкорт теле буенча нисектер өстәмә үстерәһең? Әйе. Мәктәптә үзем укыйм. Картисем менән күбрәк аралашам. Мин башкорт биюләрен яратам. Әлеге вакытта Акъюндат ансамблендә бейим. Урыс теле, башкорт теле бер тигез мин аларды икеһендә бер тигез һәмәк итеп өйрәнәм. Башкорт теленең олимпиадаларында катнашам. Төрле әдәбият китапларын укыйм. Минең өчен башкорт теле үз телем һәмәк. Башкортстанда яшәгәнгә башкорт телен өйрәнер генә түгел, ул бөтә илдә, Рәсәйдә дә төрки телләрен аңларга яхшырак аңлап була. Без әлбәттә башкорт телен безгә яратып укыган, теләп өйрәнгән балалар киләсәктә ике телдә лә иркен аралашырга, киң фикерләргә уларда өйрәтәбез һәм төрле конкурсларда Башкортстан сендә үткәрелгән, регион ара үткәрелгән конкурсларда, олимпиадаларда еш катнашабыз һәм үзебез дә күп конкурсларның оештыручысы булып торабыз. Без ата-әсәләр менән аралашудан башланык, чөнки алар безнең белем бирү мөнәсәбәтләренең катнашучылары буларак гариза яздылар һәм үзләренчә нинди туган телен хайдарга балаларга укытырга һәм нинди телдә ул балаларын фәннәрдә укытырга. Барыгы ата-әсәләр гариза яздылар, уларның ризалыгы буенча туган теле буларак без башкорт телен өйрәнәчәкбез. Һәм элеккенгесә нисек укытылган, шулай безнең башкорт теле укытылып килә. Ике телдә лә без дәресләрдә алып барабыз. Кайһы бер аңлап итмәгән терминнәрне ике телгә тәрҗемә итәбез. Шуның менән безнең балаларның белеме үсә. Гимназиялы ике тел менән дә, ике дәүләт теле менән дә без куллана алабыз үзебезнең уку, белем бирү процессында. Бер тигез башкорт теле менән дә, рус теле менән. Уның турында безнең ата-әсәләр күптән белә һәм ризалыгын бирделәр быелгы уку елына.